Сәлем, хәерле көннәр. Безнең буын батылның чираттагы чыгарылышы һәм бүген безнең белән бездә кунакта җырчы Айгөл Бәриева һәм Камал театры артисты Ришат Ахмадуллин. Хәерле көннәр. Хәерле көннәр. Ничек сезнең хәлләрегез? Аллага шөкер. Чакыруыгызга бик зур рәхмәт. Рәхмәт сезгә килүегез өчен. Сез белемнәр алырга әзер, башлый алабыз. Без үз белемнәребезне тикшерергә әзер. Әйе, белемнәрегез белән уртаклашырга һәм яңаларны тупларга. Әйе. Кагыйдәләрне аңлатып үтәм. Сораулар катлаулылыгы ягыннан баллары төрлечә булачак. Һәм сез дөрес җавапны белмәскә дә мөмкин, сез әмма бу куркыныч түгел. Дөрес җавапны белсәгез, дөрес җавапны әйтәсез, белмисез икән, логик яктан аңлатып, ниндидер башка җавап та була ала. Шулай ук сез ниндидер шаярып, кызыклай бер дә әйтергә мөмкинсез. Һәм шулай ук сез сәнгать кешеләре бәлки җырлап та җибәрәсегез килер. Барысы да Кич җырлыйбыз икән. һәр сорауга җавап белмәгән саен. Димәк, алайса башлыйбыз. Безнең беренче сорау. Аңа 1 балл. Түбәтәй сүзе нинди сүздән килеп чыккан? Түбә. Түбә, я. Түбә инде, чөнки башка кия торган. Менә бит баш түбәсе менә. әйе, Башны саклый торган. Түбә шикелле башны саклый. Әйе. Түбә. Димәк, сезгә 1 балл, сез беренчерәк җавап бирдегез. 1 балл. Рәхмәт. Менә бит ничек җиңел генә башланып китте. Аллага шөкер. Борчылган булабыз. Димәк, дәвам итәбез. Безнең икенче сорау. Матурлык индустриясында брейдер дигән профессия бар. Ул инглиз телендәге braid сүзеннән алынган. Бу кеше нәрсә белән шөгыльләнә? Кисәк кенә түбәтәйдән соң. Так. Ну, брейд, минемчә, бәлки, ну, мин беләм, что инглишчә face это лицо. А брейд это бәлки ул менә үзеңнең виджың бәлки. Бәлки минем уйлавымча face не шушы йөзне матурлату, брейд бәлки что-то ничек дип әйтим, менә массаж дип әйтим. Тренинг форматында шушы йөз өчен үткәрә торган усуллар дип әйтим соң инде. Брейд сүзнең беренче тәрҗемәсе ул бау, веревка ягъни. Бау. Әйе. Бау. Так, сорану тагын бер тапкыр. Матурлык индустриясында брейдер дигән профессия бар. Инглиз телендәге braid, ягъни бау сүзеннән алынган ул. Бау. Бау. Әйе. Нәрсәдә кулланып буланы матурлык индустриясында бауга бәйлерәк? Гимнастика, сикеру, скакалка, йога. Күп кенә менә шушы фэшн индустриясында эшләүче кешеләр баудан Кош. Кош кызыклы җавап әйе. Чәчләргә бау урыйлар, шулай ук дреды. Менә сез дөрес якка киттегез, әмма Айгөл апага бу кош һәм бау белән ассоциация өчен 1 балл бирәм. Әйтеп бетерегез. Тот, кто делает брови. Чәч, ну мин уже Сез әйттегез инде дөрес җавапны. Сезгә 1 балл кызыклы җавап өчен. Дөрес җавап ул Африка тулымнарын үрә торган, дреды үрә торган кеше. Круто. Ул брейдер була. Димәк, сезгә 2 балл дөрес җавап өчен, сезгә 1 балл кызыклы җавап өчен. Всё, 2-гә иткән. Дәвам итәбез. Бусыр дәвам итсен. Дәвам итәбез. Өченче сорау. Третьяков үзенең галереясына Репинны бер әйберне эшләгән очракта кертмим дип әйтә. Ягъни кергән вакытта ул аңа шарт куя. Менә булай эшләсәң, син кермәячәксең. Нинди өлкәдә эшләячәксең? Нинди әйбер мәсәлән? Галереяга, ну менә Репинның үзенең эшчәнлегенә бәйле ул. Үзенең Әгәр дә син мәсәлән шушы ясаган эшләреңне бирмәсәң, мәсәлән, я халык Әгәр дә син үзеңнең ясаган эшләреңне бәлки сатуга куясыңдыр, бәлки. Ну, Репинның эшләре инде галереяда эленеп тора дип уйлыйк. Бу караучы буларак керә. Әгәр дә син шушы әйберләреңне алып китсәң, бирмәсәң, Юк, бит уже эленеп тора. Бу бик кызыклы җавабы. Әйе. Менә бар беләм автор шундый бәлки ул музейга килеп. Әгәр дә син туктасаң, наверное. Шул эшеннән туктасаң? Юк. Монсы менә әгәр дә син шул эшне дәвам итүдән туктасаң, бүтән ясамасаң, мин сине кертеп тормам. Да, шул иҗатың. Син миңа күбрәк биреп тор картиналар. Шул иҗатыңнан туктасаң. Бу җавап кызык. Әгәр дә син шул эшеннән туктасаң, мин сине нитәм. Менә минем җавабым шундыйрак. Әгәр дә менә шушы рәссам килеп, инде ясалып беткән картинаны
сынны дип әйтәсем килә инде. Менә тагын да музейга килеп эз ясап бетерә башласа. Әйе, дөрес җавап менә шушы. Әмма миңа сезнең җавабыгыз да ошады. Шуңа күрә сезгә 1 балл бирәм. Сезгә 2 балл дөрес җавап өчен. Әйе, Репин үзенә карата бик таләпчән була һәм шулай төзәтеп йөри торган гадәте була галереядагы үзенең рәсемнәрен. Мин бу Һәм фактны ишеткәнем бар иде. Третьяков аңа шундый таләп куя. Он кергән вакытта синең кулыңда Пумала һәм Мольберт булырга тиеш түгел дип әйтә. То есть төзәтергә кушмый. Әйе. Ярамый дип. Әйе. Менә шул. Кызык. 2 балл, 1 балл. Дәвам итәбез. 4нче сорауга җиткәнбез. Сугыш турындагы фильмнарында десантниклар сикергән вакытта Джеронимо дип кычкыралар. Джеронимо нәрсә аңлата ул? Кем ул? Белмим, Джеронимо. Бәлки ул шушы десант войскаларын төзегән кешедер. Ну, кеше булып чыкты инде бу. Бу точно кеше булып чыкты, әйе, кеше исеме. Значит, бәлки бу кеше иң беренче шул әйберне эшләгән кеше бәлкидер. Шул өлкәдә үзен күрсәткән. Бәлки беренче сикергән кешедер. Әйе. Юк. Юк. Бәлки инде парашютты уйлап тапмаган бит инде ул. Джеронимо. Десантный войска. Бәлки бу кеше менә шушы өлкәдә бәлки үлгәндер менә Шушы мне кажется, ул ниндидер менә подвиг эшләгән шушы өлкәдә. Ниндидер менә шундый зур ни эшләгән. Шуның исеме мәңгеләштерү. Мәңгеләштерүдә герой булган, шушы герой булган инде ул. Һәм аны менә бөтен кеше аңа охшап торып, менә шул исем Юк, белән. монда миңа калса катлаулырак һәм кызыл. Монда катлаулырак, әйе, шуңа күрә Алар менә сикергән вакытта, име? әйе, кычкыралар шул. Сикергәшме или сикергәндәме? Сикергәндә. Сикергәндә Сикергәндә шуның исем белән. Бу теге Аллага тапшырып дигән. Әйе, бәлки шулайдыр. Шуның кебек бит инде, шул как будто Бәлки теге бу какой-то у них ни кебек инде бу герой зур. Бу әйе, чынбарлыкта булган кеше, әйе. Но ул, значит, демәк, ниндидер бик зур шундый поступок эшләгән инде героический, что менә алар аны кабаттарга телиләр. Минемчә шулай. Бәлки. Уйлап карыйк. Сез дөрес әйтәсез инде, әмма Менә төгәл ниндидер, әйе. Так. Бәл- Ярый, анда ни? Подсказкалар ярый дип беләм мин. Подсказкалар. Ярар. Ул индеец була. Ага. А может быть, это в атаку дигән әйбер типа, шундыйрак бойма в атаку, менә шушы исем шуны аңлатадыр бәлки, аның исеме. Юк, Менә монысын без тикшермәдек, бәлки чынлап та аның То есть, исеме менә шуны аңлата әйтәләр бит торгандыр. теге ура дип, мәсәлән, кычкыралар бит инде. Аларның үзләренең бер шундый ни бар, әйтем, менә кайчан алар сикерәләр, шуны обязательно әйтергә кирәк. Аллага тапшырып дигән сүз шикелле инде, но аларның үзенчә үз телләрендә. Ләкин монда җавап башка. Ярар, дөрес җавапны әйтәм. Давайте. Джеронимо ул индеецларның хәрби идарәчесе була танылган. Һәм аны тота алмыйлар озак вакыт. Һәм ул сикергән вакытта шулай үзенең исемен кычкыра торган була. Булар инде тота алмыйлар, тотмасыннар дип сикерәләр инде шулаймы? Аларны тотмасыннар. Шулай булып чыга инде. Әйе. Бу сорауга бер кешегә дә бал юк, шуңа күрә дәвам итәбез. 5нче сорау. Әгәр дә син Көньяк Кореяда яшисең икән, һәм сиңа әле 16 яшь тулмаган икән, син кичке 12-дән, ягъни төнге 12-дән иртәнге 6-га кадәр берәй-берне эшли алмыйсың. Урамга чыгарга? Ярый, урамга чыгарга. Еще тагын бер тапкыр кичке ничәдән? Төнге 12-дән иртәнге 6-га кадәр эшли алмыйсың берәй-берне. Ярамый һәм алмыйсың да. Шулай берне эшләргә ярамый. Бәлки клубларга йөрергә ярамыйдыр. Кибеткә чыгарга ярамый. Ярый. Урамга чыгарга ярамый. Ярый. Без Кычкырышырга ярамый. Миңа калса Музыка тыңларга ярамый. Юк. ниндидер Көчле музыка тыңларга ярамый, биергә ярамый, җырларга ярамый, менә каты нәрсә эшләргә ярамый инде вообще. Тавыш чыгарга ярамый. 16 яшь тулган. Юк. 16 яшь тулган шәйе.
Әле 16 яшь тулганнан Дискотекага йөрергә ярамый. Менә юк Биюгә дибит. йөрергә ярамый. Юк дибит Ночной менә. клубларга Мен сезгә йөрергә. вариантлар күплеге өчен 1 балл бирәм. Юк, мин җырларга дигәндә ул миңа булай куйды. Значит, шул теманы дәвам итәбез. Юк, минем һәрбер ялгыш селкеткән йөргә игътибар итмәгез. Кореяда гомумән нәрсә эшләргә ярамый. 12-дән 6-га хәтле. 16 яшь тулганчы. 16 яшь тулганчы. 16 яшьтән соң ярый. Әле ул ни? 12-дән именно 6-га хәтле. Но каядыр йөрергә ярамый инде. Несовершеннолетний. Каядыр кичке 16-дан соң чыгарга, кичке 12-дән соң чыгарга ярамый. Бәлки дәрес хәзерләргә ярамыйдыр. Юк инде. Аңа төнне дә. Искиткеч булыр иде ул, Дәрес хәзерләргә ярамый, чөнки йокларга кирәк ул вакытта. Һәм закон тарафыннан тыелган дәрес хәзерләү 12 яшьтән. Кадәр эшләп бетерергә мәсьәлә. Каядыр йөрергә ярамый. Кызык. Бәлки ни Кеше менә шушындый публичный җирләргә йөрергә ярамый дип куйдым. Ул каядыр чыгуга бәйле түгел. Ул интернетка бәйле. Ул интернетка Интернетта утырырга ярамый. түгелрәк. Бөтен гаджетлар, компьютерлар бөтенсе алына, все 12-дән 6-га. Интернетка бәйле, әмма түгел бер ни бар аның. TikTok. Сейтларда утырырга ярамый. Менә шундый сейтларда там Instagram, контакт. Ниндидер бер конкрет әйбер эшләргә ярамый. Интернет ярдәмендә. Язышырга ярамый. Лайклар куярга ярамый, постлар куярга ярамый. Видео төшерергә Ну, ярамый. короче, интернетта танышырга ярамый. Кызга итеп әйтеп куйдыгыз. Ну, теге бар бит инде теге таныша торган сайтлар. Шунда утырырга ярамый 12-дән соң 6-га. Йо, миңа калса менә бу Instagram шилтәре белән бәйледер. Ул социаль шелтәрләргә лаек бәйле түгел. Ага. Танышу сайтларына да шул исәптән лаек бәйле түгел. Ну, гомумән шулай интернетта утырырга ярамый, значит. Сүндерәләр дә 12-дән соң. Юк, интернетка түгел, менә интернетта без, менә аеруча 16 яшькә кадәр балалар нәрсә эшлиләр? Алар гына түгел. Уйнарга, уен уйнарга, вот эти игрушки. Әйе, онлайн уеннар уйнарга ярамый. Әйе, тыела. Һәм 16 яшьтән дә алай җиңел түгел әле. 16 яшь тулганнан соң син үзеңнең паспорт данныйларың белән керә аласың уеннар уйнарга. Шәп закон, мин дә кертер идем безгә моны. Сезгә бу сорауга җавап өчен 2 балл. Һәм 1 балл бар иде әле сезнең күп итеп җавап биргәнегез өчен, күп вариантларыгыз өчен. Ришатка? Ришатка юк инде. Ничек инде? Мин могу поделиться. Сезгә күбрәк булса шатланам гына. Димәк, дәвам итәбез. Без инде 6-нчы сорауга җиткәнбез. Әгәр дә сез 20-нчы гасыр башында Хьюберг Бут исемле кешенең өенә барсагыз, аның урындыкка кулъяулык куеп, аның авыз аша сулаганын күрә алыр идегез. Ул нәрсә белән шөгыльләнгән ул вакытта? Нигә алай иткән ул? Бу что, где, когда. Еще раз, тагын бер тапкыр. 20-нчы гасыр башында 20-нчы гасыр башында. Әйе, Хьюберг Бут исемле кеше Так. урындыкка кулъяулык куя Так. һәм шунда йөзен китереп авыз аша сулый. Нәрсә эшли ул? Парфюмер түгелме? Юк. Ну, бәлки бер кызыклы юнәлешкә килеп чыгарсыз. Юк, парфюмер түгел. Авыз аша сулыймы? Әйе. Авыз аша сулый бит ул. Ул, наверное, авыз белән хочет ул яулыкны ничектер күтәрергә, сулап, раз ул йомшак күтәрелә бит. Юк, бәлки. Һәм күтәрелә дә. Һәм күтәрелә дә. Юк, Вдыхает ул аны. бәлки ул үзенең тын сулышын тикшерәдер. Сулыш белән бәйле. Димәк, ул как гимнастику хочет сулыш белән бәйле изобрести. Изобрести тирәсе, Изобрести. әмма сулыш гимнастикасы белән бәйле түгел. Җырлау белән бәйле түгелме бу? Или сөйләү белән, чтобы дыхательные органы хорошо работали. Менә шуның белән бәйле түгелме? Юк, ул үзенә бит һаваны үзенә эчкә тарта димәк. Әйе. Ну, менә әйдә. Күтәрмәкче була. Бу ни белән бәйле түгелме, фокус белән? Юк, нигә урындык? Менә Ну, ярар. Әйдәгез йомшак поверхность дип әйтик инде. Аңладык. Без аны инде хәзер уже йомшак икән. Йомшак. Бәлки бу ниндидер кар белән. Әйдәгез урындык түгел, ковер дип күз алдына китереп карасак. ковер. Ну, авыз ачып, иснәү. Һава алу. Иснәү түгел ул бит. Һава алу. Әйе, нәрсә? Ул яулыкны күтәрмәкче. 20-нчы гасыр башы. Ул Изобретениелар. Күтәрмәкче була. Йомшак әйбер өстенә кулъяулык куя да. Иснәп карый. Нәрсә? Иснәп? Иснәме я һава алу? Һава ала. Ну, Һава ала. иснәп. Гафу итегез. Иснәми. Һава ала, әйе.
20 гасыр башы. Әйе. Бәлки бу ул вакытта тиф бәйле не чәчәк аткан, туберкулез. Шушы Бәлки бу вообще сәламәтлек белән бәйле түгелдер бәлки. Сәламәтлеккә шитләтеп булса да бәйле инде, әмма турыдан-туры бәйле түгел ул аңа. Барбер әйтәм бит шул сулыш органнар белән бәйле инде бу. Чөнки моны алар өчен бит күпме Нәрсәләр була поверхностьтә, нәрсәләр бик күп. Тузан. Әйе. Шул тузан. Пылесос? Әйе. Пылесос чыгардымы шуны? Ул пылесос уйлап чыгара. Менә нинди гади җавап. Надо же. Әйе, ул шул рәвешле эксперимент куя. Моңарчы пылесосларны киресенчә көчле һава потогы белән чыгара торган булалар коверлардан. Ә ул уйлый, аны киресенчә тузан һавага чыга дип, шуңа күрә аны суырып карарга кирәк дип уйлый. Шул рәвешле уйлап чыгара пылесос. Сезгә бу җавап өчен 3 балл. Әйдәгез 5 балл. 3 балл. Дәвам итәбез. 7нче сорау. Хәзер мин бер турында әйтәм, ул әйбер үзе турында сөйләсә, менә нәрсәләр әйтер иде. Мине элек чума китерүче дип уйлаганнар. Авыру барлыкка китерүче дип. Рус һәм татар халыкларында минем турында бөтенләй бер генә әкият тә юк. Һәм 1995 елда мин космоста булдым. Минем шәмәхә һәм кызыл төстә туганнарым бар. Әмма без яшел төсне яратмыйбыз. Нәрсә бу? Бактерия. Юк. Так, мине чума дип әйтүчеләр, бактерия түгел. Чума китерүче. Чума китерүче, бәлки бу Космоста була. Космоста була. Шәмәхә һәм кызыл төсләре бар. Яшел төсне яратмый. Нәрсә булырга мөмкин бу? Так, ультрафиолет түгел инде, бактерия түгел димәк. Шәмәхә һәм кызыл. Кызыл, әйе, туганнары бар. Чума дип йөртүче. Кара кызык. Чума китерүче. Чума китерүче. Әйе. Бу менә шушы авыру белән чума бәйлеме? Шул әйбер нәтиҗәсендә. Нидәме? Юк, абстракт түгел. Шуның нәтиҗәсендә чума барлыкка килергә дигән шикелле. Бәлки бу күседер. Күсе. Шәмәхә, кызыл күсләр юк. Бу тере җанмы? Юк, бу теге уен шикелле. Әйе, юк, уен уйный башладык. Юк, ул тере түгел. Космоска безнең кемнәр барганса? Нәрсәләр барган безнең космоска? Яшел кызыл. Төрләре дип әйтик инде. Бик түгел сүз белән әйтмим инде. Төрләре. Хамелеон түгелме? Юк. Тере түгел бу әйбер. Без ул әйберне кулланабыз көн сайын диярлек. Да. Без ул әйберне ашыйбыз. Алла. Помидор. Юк. Ни? Болгарский перец? Тамам. Юк. Яшел төсне нигә яратмый? Ни? Яшел төсне яратмый. Болгарский перец бар. Я шуңа күрә әйтәм, яшел төсне нигә яратмый? Яшел төс. Арбуз. Юк. Кызыл һәм шәмәхә. Баклажан инде? Баклажаны. Юк. Яшелне яратмый. Яшел нинди яшелчәгә начар булып санала, әгәр дә ул яшел төскә керсә. Юк. Яшелләнсә. Бәрәңге? Әйе. Точно. Әйе. Бәрәңге. Кызыл бар бит. Кызыл бәрәңге, шәмәхә бәрәңге, космоста да була. Точно. Әйе, бу бәрәңге. Сезгә бу сорауга җавап өчен 3 балл. Димәк, дәвам итәбез. 8нче сорау. Оригоз авыруы һәм смурфиклар арасында нинди уртаклык бар? Оригоз авыруы? Әйе. Әйдәгез башта смурфикларны башта смурфиклар кем соң алар? Мин вообще белмим аларны. Белмисез. Смурфиклар алар ни шундый бик кызык мультик ул. Карагыз. Кайтуга карармын. Әйдәгез сез аңлатырга. Мин Винни-Пухларны беләм, Карлсонны беләм, Пятачок, Чебурашка, Жанны карадыгызмы әле душаны? Карады. Бүтән кеше шуны сөйли соңгы көннәрдә. Шәп. Смурфик нинди була соң ул? Нинди ул? Шундый күк зәңгәр. Шундый. Мине кебекме?
Зәңгәр күк төсендә ничек дип башлык, ак төстәге башлык шул. Алар зәңгәр төстәге җан ияләре. Зәңгәр төстәге җан ияләре. Америкада яшәүче гномиклар. Так, уртак сорау кем белән уртаклык? Ауру белән, ариgoz ауруы белән. Һәм смурфик. Миңа калса бу шизофрения түгелме? Иши ултырда бу фильмда төшерәләрме? Шизофрения. Акылдан язу. Сезгә бер бал булышабыз. Юк, бәлки авыру менә теге ничек дип әйтим, мания преследование менә бәлки шушы смурфиклар күренә торгандыр. Күп ашау. Ягъни акыл сәламәтлегенә бәйле булып чыга Акыл инде бу. сәламәтлегенә Юк. Ну, мин смурфикларны тегесен арасында белмим, ташты решат. Смурф, монда төбәй бер смурфикларның зәңгәр төстә булуы. Зәңгәр төстә булуы. Зәңгәр төстә булуы. Ну, тогда дальтониклар белән бәйле түгелме бу? Юк. Нинди авыру тагын? Ариgoz дигән авыру. Ариgoz. Бәлки зәңгәр төстәге әйберләргә аллергия? Бәлки шулым белән бәйле? Юк. Или кызыл төскә аллергия, мәсәлән, ниндидер төскә кешенең аллергия, шуның Юк, белән алар смурфиклар. менә мин хәтерләмим, бәлки монда теге аларның яшәү рәвешеннән чыга торган әйбердер ул. Менә мин аларны уже хәтерләмим. Ниндирәк алар икәнен. Ул аларның төсенә генә бәйле. Төсенә генә бәйле. Бары тик төсенә генә. Зәңгәр су төс. Нинди төс? Бәлки ялгызлык, ниндидер. Бәлки менә көндезге менә утка теге нигә зәңгәр һавага чыгып торган менә шундый авырулар бар бит, которые Чыга алмыйлар. Чыга алмыйлар, яктыга чыга алмыйлар, в темноте только. Бәлки шуның белән бәйле. Юк. Ул көмешкә бәйле күпмедер. Менә бу авыруның исеме көмеш сүзеннән килеп чыккан. Аргентум. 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 Көмеш белән бәйле. Һәм ул авыру нәтиҗәсендә көмеш ничектер шулай тәэсир итә, һәм нәрсәдер була. Бу бик зур подсказка булды инде. Бәлки кешедә менә кешенең тәнендә артык шушы аллергия. Юк, серебро булу сәбәпле, көмеш булу сәбәпле, кешеләр зәңгәр су төсенә керәләрдер бәлки. Шулаймы? Кешенең төгәлрәк итеп әйткәндә, кешенең организмында көмеш артып китә дә, һәм тән төсе зәңгәр су төскә керә. Смурфиклар белән уртаклык шунда. Әллә нәрсә беләсең син, Ришат? Сезгә бу сорауга җавап врач буласың калган. Ну, ярар инде. Аватар һәм смурфикларга бәлки тагын инде зәңгәр җан ияләре бар бездә. Сезгә бу сорауга җавап өчен 3 балл. Һәм безнең 9нчы сорау. Барлыгы 10 сорау булачак, әмма 10нчы сорау җиңүчегә генә бүләк алу өчен генә булачак. Шул бүләк булачак? Әлбәттә. Шәмән алдан әйтмәдегез. Сезне җиңдерәбез хәзер. Юк инде. Шоярам бит инде мин. 9нчы сорау. Бу авыр сораулар инде теге. Япониядә бу әйбернең иң кыскасы, Гонконгта иң озыны, Тайваньда су астындагысы, ә Норвегиядә сәпиттә йөрүчеләр өчен уйлап табылганы бар. Менә шушы әйбернең. Юл. Юк, әмма юлга бәйле ул, хәрәкәт итүгә бәйле ул. Юл. Пешеходлар өчен, кешеләр өчен йөри торган юл. Юк. Именно дорожка шул. Юк. Ул җәүлеләргә бәйле инде, менә Норвегиядә сәпиттә йөрүчеләр өчен дә уйлап чыгарганнар. Япониягә бәйле иң кыскасы. Япониядә иң кыскасы, ул рекордлар китабына кертелгән, нибары 83 сантиметр. Ну, әйтәм бит инде юл, барыбер дорожка, кеше йөри торган. Бу очракта юк. Япониядә иң озын. Иң кыскасы, Гонконгта иң озыны, Тайваньда су астында. Мост, түгелме? Ни? Юк, но ул билгеле бер араны үтү өчен. Электр ниме, дорожка менә басасың да үзе алып бара. Пешеходный переход, Менә Мәскәүдә бар менә. Аның сүзе бар. Нәрсә ул? Эскалатор. Су астында да бармы эскалатор? Ул океанариумда. Синең тирәндә балыклар йөзеп йөри һәм син эскалаторда барасың булып чыга инде. Менә шулай. Сезгә бу сорауга җавап өчен 3 балл. Ялгыш кына әллә кайдан гына килеп чыктык. Сорау булмады бит.
Ну инде. Ауринде ничек инде менә мин белмәдем мәсәлән. Миңа аны теге авыр сорау тыелды. Смурфик. Пылесос белән. Миңа Соның иң кызыклысы да иде ул. Икенче сорасында. Все, что, давайте унынчы сорау. Ха, 10-нчы Без сорауны кызагына башладык. бәлки кызган җирдән җырлыйсыгыз да килер әле. Ха, башта. Ничә балл булды безнең? Шуны белик. О! Афәрин. Димәк, безнең беренче урында Ришат Ахмадуллин, икенче урында Ольга Бариева. Алкышлап үтәбезгә. Дуслык ярыймы мин балларны? Юк, ярамый бит. Никакой яшьлек җиңәргә тиеш. Никаких. Менә бу тапшыруда безнең сез җиңдегез һәм сезгә бүләк өчен бер соравыбыз бар безнең. Мин риза. Бу Отарга тиеш супер бүләкне. блиц. Әлеге сорауга дөрес җавап бирсәгез, безгә бездән бүләк эмас, барыбер җиңүче булып каласыз инде. Сорау. Поле чудес. Әлеге сәнгать эшлеклесе дөньяда барлык сәнгать эшлеклеләре арасында иң байларының берсе. Аның шәхси фарфор коллекциясе була. Аның шәхси утравы була. Аның Парижда һәм Нью-Йоркта үзенең квартирасы була. Һәм ул милләте белән татар. Кем ул әйме? Кем ул? Миңа исемен атарга кирәк. Әйе, кем ул? Һәм ул поездда туа. Кызык нәрсә куйдым. Ул поездда то юк, монда исемне белергә кирәк мин. Әйе. Кызганча каршы белмим. Тукта уйлалы. Уйларга кирәк, әйе. Уйлап. Ә сез беләсез? Белмим, конечно. Белсәм әллә кашан әйтер идем инде. Ну, милләте белән татар булган бөтен дөньяга танылган шәхесләрне кемнәрне беләсез? Акчуриннар. Андыйлар күп түгел инде. Юк. Акчуриннар нәселе. Бу сәнгатькә бәйле. Сәнгатьтә акчуриннар булган, рәссам булган акчурин. Подожди. Без белмидек бу мәгълүматны. Әмма юк. Бәйле, бай, татар. Мин сәнгатькә бәйле только ярлы татарларны гына беләм. Фарфор. Коллекциясе була үзенең. Шәхси утравы була. Так, иҗатта Сәнгатьтә нинди сәнгать бар, давай. Җырчы түгел билгеле. Бәлки раса архитектор миңа калса. Бәлки артисттер. Юк, әгәр дә ул фарфор җыйган икән, димәк ул менә скульптураларны бәлки яраткандыр, җыйгандыр. Юк, фарфор. Рәссам булырга мөмкин. Дизайнер, архитектор инде шул бер. Юк. Артист. Модельер. Безнең татарда модельер булганмы? Булгандыр инде ул. Димәк модельер. Юк, модельер түгел. Париж, нәрсәдер Парижда. Парижда, Нью-Йоркта аның квартирасы була, әйе. Ул күп илләрдә булган. Утравы кайсы илгә бәйле? Белмим, менә утравы кайда икән. Ярый, мин кызганычка каршы. Әйдәгез уйлап карыйк әле барбер. Ул Ират. Аңладым. Без аңладык. Казанда аңа Казанда аңа һәйкәл бар. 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 Бәлки ул язучыдыр. Габдулла Тукай түгел. Юк. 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 Золна килде шәхси утравы булган Тукай. Ачы, бәлки без белмәдек кенә аның турында. Күзләр яңа мәгълүматлар аша Тукай турында. Бар. Кайсы җирдә тора икән? Хәзер урынны әйтсәм, Шарик Сайдашев. аның өлкәсенә бәйле урында тора ул. Аның эшчәнлегенә бәйле. Тукта хәзер давай улыйк. Так, менә безнең Казанда Татар. Үзәктә инде безнең Хади Такташка тора. Шаляпин. шагыйрь язучы түгел. Салих Сайдашев. Ул анда канатлы. Канатлы. Подожди, тук. Бу хәзер нәрсәне әйтеп бирде бит, тук. Әйе. Мин хәзер Бауман урамында. Хәзер мин бу Мулланур Вахитов түгелме? Канаты бар бит инде. Юк, Мулланур Вахитов ул сәясәт белән бәйле. Сәясәт белән бәйле. Юк, Мулланур Вахитовны әйтәм. Ул бит сәясәт белән бәйле. Юк, анда бит һәйкәл юк шикелле, анда шәләп. Пушкин. Ул ничектер менә шулай тибрәк тора. Рудольф Нуриев. Әйе. Ани шетер Бүләкбез. Юк, бүләк син харышын. Юк, мин Ришат өчен җавап бирдем, считайте. Бүләкне Мин бирегез. Рудольф Нуриевның һәйкәлен Рудольф Нуриев не янда. Опера балет театры янында. Аның һәйкәле бар. шулай карады.
Давайте. Но Бегіз. әйе, Бұл бүлекке кактустар инде. кактус әйе. Все, тем более, мен вообще кактусларны яратмын. Бүлекні бүлебіз дегеш қорқып кетті. Әфәрин. Сізге бүлекке кактус. Үстіресің. Дұрыс жауап бұл орында яңғыраған үшін. Вот, үстіресің бұны. Ол бит Біз аны мотор тептеріп жіберебіз сізге. Не бит. Рахмет. Сізге рахмет. Давай жырлап та жіберейік енді. Нәрсе жырлайбыз? Нишледі бұ ерек, Нәрсе булды? бар дүнияға кинәт. Нурлар тулды. Нигә бөтен дөнья Яқты шулай, якты бәхетемне? таптым буғай, бар назларым сиңа, Гомерлеккә, бар язларым сиңа, гомерлеккә, күзләрімнің нура, сиңа гына. сүзләрімнің моңы сиңа гына. Ла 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 ла. Бар дөньяга кинәт нурлар тулды. Нишләде бу йөрәк? Нәрсә булды? Сіз олдан әзірленіп келдіңіз мұсылай жырларға. Біз әр вақыт әзір жырларға. Бұл ескерткіш болды. Рахмет. Рахмет бек зор келгеніңіз үшін, жырларыңыз білен біздің сүйіндіргеніңіз үшін. Яңа мәғлүмәтләр топладық. Бек көңілі болды. Сіз шундай зыялы, ничектір шундай рахат етті меңа сіздің яныңыз. Рахмет. Шуның білен шул. Рахмет келуіңізге. Рахмет. Сау болыңыз. Сау булыгыз, әй.